Hayırlı kеш, siz Müslüm televizyon tapşıların qoruysiz жаңалықлар шығарылышы белән студияда мен Римма Авзалова җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Җәй төзелешләр чоры. Мөслимдә быел да күләмле төзелеш ремонт эшләре көтелә. Шуларның берсе кооператив урамында бара. Урамның бер өлеше узган ел ремонтланган иде. Быел кооператив урамның икенче өлешендә ремонт үткәрелә. Эшне Ярчалы шәһәренең автострой төзелеш оешмасы һәм җирлегебездә эшләп килүче МОЗ җәмгыяте башкара. Төзелеш эшләре белән Фәрида Гайнетдинова танышып кайтты. Быел кооператив урамында төзекләндерү вакытында 966 метр озынлыктагы юлда яңа асфальт түшәләчәк. Бу эшләрне Ярчалы шәһәренең автострой төзелеш оешмасы башкара. МОЗ җәмгыяте эшчеләре исә тротуар ясау, яшел зона һәм яктырткычлар кую өчен мөмкинлекләр тудырачак. 15 майда старталган төзелеш көз ахырына төгәлләнер дип көтелә. Төзекләндерү эшләре төгәлләнгәч, Мөслимнең визит карточкасы саналган кооператив урамы шуннан да визит карточкабызга әйләнәчәк. Ремонт эшләренә һәркем теләктәшлек күрсәтсен иде. Ремонт баруын күрсәтүче билгеләрне, киртә кыймаларны күчереп, икенче юлдан борылып китәргә теләмәгән шоферлар асфальт җәйгән техниканы туктатып, юлын дәвам иткән машина йөртүчеләр әле дә бар әле. Машина йөртүчеләр дә, җәяүлеләр дә юлчыларның эшенә хөрмәтле булсын. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Келесі елда илебез Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгын бәйрәм итәчәк. 22 июнь Бөек Ватан сугышы башланган көндә игътибардан читтә калмый. Бу көнне сугышчан һәм хезмәтдан мемориал комплексында илебез азатлыгы өчен көрәшкән райондашларыбыз искә алынды. Шул хакта алдагы сюжетта. Бөек Ватан сугышында районыбыздан 8140 кеше катнашкан, шуларның 5200 яу кырында ятып калган. Илебез азатлыгы өчен утка кергән райондашларыбыз арасында Советлар Союзы герое исеменә лаек булган Илдар Маннанов, Гыймазетдин Вәҗетдинов, Петр Днепров, 3 дан ордена кавалеры Бодык Салихов та бар. Мин үземнең бабам белән бик горурланам. Ул бик әйбәт кеше булган. Мин бүгенге чарага волонтер буларак килдем. Без бүген шешек куйдык. Фашистлар Германиясының Советлар Союзына басып керүенә 78 ел үткән, тик сугыш яралары әле һаман сызлый. Шуны саяныч үткәннәрдән сабак алыр урында бүген дә ут белән уйнаучылар бар. Тормышыбызның иминлеге, илнең ныклыгы бездән тора, диде район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов. 22 июнь көнен ул инде халыкның бигрәк тә ачы язмышлар һәм инде күп югалтуларга илткән бу көнне безнең халкыбыз бер вакытта онытырга тиеш түгел. Чөнки инде безнең илебездә алсак, бер генә гаилә дә бу сугыш афәтеннән читтә кала алмады. Яу кырында ятып калган райондашларыбыз 1 минутлык тынлык белән искә алынды. Мөслим һәм Сарман районнары хәрби комиссары урынбасары Ленар Хадиуллин, сугышчы баласы Әнисә Салихова чыгышлары тыңланды. Санкт-Петербургта хезмәт иткән кече сержант Алмаз Исламов, районның имам мөхтәсибе Расих хәзрәт Каюмов та хәтер көненең бүгенге чоры өчен әһәмиятен бәян иттеләр. Арабыздан киткән сугыш ветераннары рухына дуга кылганнан соң хәтер һәм кайгы көнендә катнашучылар сугышчыларның исемнәре мәңгелеккә уелган стеллага чәчәкләр салды. 22 июньгә каршы төнне мемориал комплекста хәтер шәме акциясе да үтте. Акция кысаларында мөслимләр яу кырында ятып калган райондашларыбызны искә алып шәмнәр кабыздылар. Район иҗтимагый советы рәисе Рушат Солтанов акциянең әһәмияте турында сөйләде. Башкарма комитет җитәкчесенең социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова Бөек Ватан сугышында катнашучыларның батырлыклары турында искәртте. Римма Авзалова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Узган шимбәдә Уразмат авылында Афган сугышы ветераны Әсхәм Хусәйнов яшәгән йортка истәлек тактасы куелды. Ул үзе дә республика районнарында узган шундый чараларда теләп катнаша һәм спонсорлык ярдәме күрсәтә иде. Искәртеп үтәбез, Афган сугышында районыбызның 128 лошында егете катнашты. Аларның 6-сы интернациональ бурычларын үтәгәндә батырларча һәлак булды. Берсе хәбәрсез югалды. Илгә исән кайткан афганчыларның да 21-е бүген арабызда юк. Июньнең 3-нче якшәмбесендә медицина работниклары һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Районыбызның медицина хезмәткәрләре бәйрәмне Нурлыгаян паркында билгеләп үтте. Алар бәйрәм итеп кенә калмадылар, ГТО нормативларын да тапшырдылар. Сәламәтлек саклау өлкәсе хезмәткәрләре ел сайын шушы паркка җыела. Бәйрәмне ачып, район үзәк хастаханәсе баш табибы Рамил Мурзаханов тәбрикләү сүзләре әйтте һәм Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрының котлауларын җиткерде. Һәрбер республикада эшләгән медицина хезмәткәрләрен, хастаханәләрдә, шифаханәләрдә эшләгән бүтән сотрудникларны һәрберсен шушы профессиональ бәйрәм белән аларның исеменнән котлыйм. Әлбәттә, шушы котлауларга үземдә кушылам һәм барыбызга да бер үк дөньялар имин булсын ие.
гаиләләребездә тынычлык, сау сәламәтләр булсыннары, авыруларыбыз тиз терелә торган булсыннары, матур итеп бүген, матур итеп бәйрәм итәргә язсын иде. Муниципаль район башлыгы урынбасары Азат Ахмаджанов та бәйрәм котлауларын җиткерде һәм министрлыкның һәм район башлыгының бүләкләрен тапшырды. Нинди генә мероприятие булмасын, ул инде спартакиадамы, концертлармы, өмәләрме, субботниклармы, үзегезнең территорияларда эшме, сез инде күмәкләшеп, һәр вакытта да безнең районыбызның алыштыргысыз кешеләр булып торасыз. Һәм инде шул вакытта сез инде үзегезнең бурычыгызны, иң изге бурычыгызны шушы медицина хезмәтен күрсәтүне дә бик яхшы итеп алып барасыз. Бүген көндә инде барлык кеше дә инде сезгә килә. Алар инде берсе дә сезгә шатланып, куанып килә торган кешеләр түгел. Һәрберсе инде ширләгән вакытта килә, һәрберсе инде авыр вакытында килә. Һәм инде сезнең якты йөзләрегез, һәм инде бик яхшы белемнәрегез белән сез ул кешеләрне күп чакта сөендерәсез. Бәйрәм тантанасы бүләкләргә бай булды. Сәламәтлек саклау өлкәсендәге күп еллык намуслы һәм нәтиҗәле хезмәтләре өчен бер төркем хезмәткәрләргә һәм шәфкать туташларына Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгының район башлыгының мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Район үзәк хастаханәсе администрациясе һәм профсоюз комитетының рәхмәт хатларда ияләрен тапты. Бәйрәмдә шулай ук 50, 65, 70 яшьлек юбилейрлар да хөрмәтләнде. Безнең монда шундый матур бәйрәм, шундый күңелле монда. Шул уңайдан менә безгә шундый спортивный соревнованиялар оештырдылар. Атабыз да, йөгерәбез дә, сикерәбез дә, шундый күңелле монда. Bütün медработникларны, bütün хезмәткәрләребезне бәйрәм белән котлыйм. Исәнлек, саулык, сәламәтлек, озын гомерләр телим. Кадерле коллегалар, хөрмәтле безнең хезмәттәшләребез, барыгызны да үзебезнең профессиональ бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәм. Исәнлек, саулык барыгызга да, гаилә иминлеге. Безнең бүгенге көндә безнең арада бик күп кенә үзебезнең лаеклы ялда булган ветераннарыбыз. Сезгә дә чын күңелдән бәйрәм кәефләре телибез. Сау сәламәт булыгыз. Авыруларның, біз давалаган авыруларның рәхмәтләре, безнең рәхмәт сүзләре ишетү безнең өчен бик куаныч инде. Аларның терелеп чыгулары безнең өчен бик куаныч. Төрле чаклар була инде. Заккара киткән авырулар да бар инде. Алар да аякка басып чыгып китсә, без бик шат. Бу бик зур бәйрәм инде безнең өчен. Үземнең хезмәттәшләремне чын күңелемнән котлыйм. Һәммәсен дә сагынып, менә хәзер инде без пенсиядә өлкән яшьтә булсак та әле һаман да аларны сагынып киләбез. Хөрмәт итәм мин аларны һәммәсен дә. Бөтенесен дә үземнең хезмәттәшләремне, бергә эшләгәннәрне һәм бергә булмаганнарны бөтенесен дә котлыйм шушы матур бәйрәм белән. Тантаналы өлештән соң сәламәтлек сагында торучылар ГТО нормаларын тапшыруда катнаштылар һәм үзләрен спортта да булдыклы икәнлекләрен расладылар. Төрле кызыклы уеннар уйнап, районыбыз үзешчәне Илсур Хафизовның җырларын тыңлап матур ял иттеләр алар. Бәйрәмдә алган күңел күтәренкелеге һәм яхшы кәеф аларны яңа эшләргә һәм җиңүләргә рухландырды. Фәридә Гайнкинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Вакытлы матбугатка язылу бара. Интернет, социаль шелтәрләр чорында матбугат чараларына мөнәсәбәте нинди сораштыру барышында әлеге сорауга ачыклык кертергә тырыштык. Заманча технологиялар чорында вакытлы матбугатка игътибар кими кебек газетага язылырга атлыгып тормыйлар китап укучылар да санлыгына. Райондашларыбыз вакытлы матбугатка нинди мөнәсәбәттә, укыйлармы, нинди газета журналлар алдыралар? Респондентларыбызга шушы сораулар белән мөрәҗәгать иттек. Газета журналларга язылабыз. Аутларын айрыша яратып алабыз, чөнки бүтән үзебезнең райондагы үткән яңалыкларда хәбәрдар булып торабыз. 6 сотыкны алам инде мин үзем өчен генә, аны инде ничә ел алам. Матбугат чараларына теләп язылам, аутлары газеталарын укып барабыз. Чөнки анда Мөслимнең бүтән яңалыклары чыга. Безнең газетны алабыз да инде ирек мәйданы. Тагын шифалы газет дигәнне бар бит әле, аны алалар. Сираж исемле аламый. Шуларны алалар. Яхшы. Безнең дускатын да шунда директор мәккәм булып эшли әле. Әйбәт, яхшы алабыз, ел сайын алабыз без аны. Бер нәрсә дә әйбәт. Рәхмәт сез кайда? Авылларына язалам инде, бүтәне беребез алмый. Шул. Бүтән яңалыкларны шуннан белеп барабыз. Киләсе яртыйлык өчен авыл утлары сәяскәгенә газеталарына 2500 гаилә язылган. Подписка төгәлләнергә санаулы гына көннәр калды. Абунәчләребез саны кимемәс дип шанасы килә. Римма Авзалова, Лилия Шаймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.
Түбән Табын коррекция мәктәбендә сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен шифа сәламәтләндерү лагере эшли. Төрле яшьтәге малайлар һәм кызлар тәүлек әйләнәсе белгечләр карамаганда. Безнең иҗат төркеме барган көнне лагерьга кунаклар да килгән иде. Мизгел яшьләр үзәге яшьләре балаларның күңелләрен күрде. Түбән Табын коррекция мәктәбендә эшләүче шифа сәламәтләндерү лагерына кунаклар еш килә. Бу көнне биредә ял итүче балалар мизгел яшьләр үзәге белгечләрен һәм игелек уят волонтерлар отряды әгъзаларын каршы алды. Яшьләр буш кул белән килмәгән. Алар сәламәтлекләре шикләнгән балалар өчен күңел ачу чарасы үткәрде. Иптәшләре җыелганны көтеп малайлар һәм кызлар биеп алды. Аннан соң мәктәпнең спорт мәйданчыгында уеннар башланды. Туп, кыршау белән төрле ярышлар, су ташу, сабантуй уеннары белән алышынды. Капчык киеп узышуда, чүлмәк ватуда бик күңелле булды. Балалар ярыш уеннарда теләп катнашты. Күмәк биюдә дә сынатмадылар. Мөнира Арсланова, Динар Нурытдинов, Муслим телевидениесе. Мизгел яшьләр үзәге каршындагы волонтерлар отряды бик актив. Шушы көннәрдә алар мизгел белгечләре белән берлектә наркотикларга юк дип исемле акция уздырды. Акция барышында һәр кеше наркотикларга карата мөнәсәбәтен белдерде. Волонтерлар халыкка наркотикларга кагылышлы сораулар белән дә мөрәҗәгать итте. Татарстан буенча наркотикларсыз тормыш исемле наркотикларга каршы республика акциясе үткәрелә. Ул 27 июньгә кадәр дәвам итә. Чара наркотик маддәләр куллануга һәм аларның законсыз әйләнешенә каршы көрәш көненә багышлап уздырыла. Шул хакта алдагы сюжетта. Айлыкны үткәрүнең төп максаты республикада таралуына каршы көрәш мәсьәләләрен хәл кылуда дәүләт хакимияте, җирле үзидарә, хокук саклау органнары белән гражданнарыбыз тырышлыгын берләштерү. Татарстан территориясендә урнашкан 2нче санлы төзәтү колониясында бүгенге көндә авыр һәм үтә авыр җинаять кылучылар, үтерүчеләр, көчләүчеләр белән бергә наркотикларның законсыз кулланылышы һәм башка шундый җинаять кылучылар хөкем сораган узалар. Шундыйларның берсе 9 елда 2 айга ирегеннән мәхрүм ителгән. Мин мойкада администратор булып эшләдем. Бер тонышым шалтыратып интернет булып булмау белән кызыксында интернет кибетнең адресын бирде. Шул тонышым әлеге кибет аша синтетик наркотик алып бирүен сорады. Мин аңа заказ бирдем һәм үз акчамны түләп барып алдым. Шуннан соң тонышым наркотикларга каршы көрәш бүлеге хезмәткәрләре белән килделәр. Мин җинаять кылуда гаепләнеп, шушы срокка хөкем ителдем. 18 санлы каты режимлы колонияда да законсыз рәвештә наркотиклар тарату юнәлешендә җинаять кылучылар хөкем сораган уза. Шундыйларның тагын берсе. Мин мәктәптә укыган наркотикларга тартыла башладым. 18 яшьләргә исә аларга тулысынча бәйле кешегә әйләндем. Әлбәттә, аларны алырга акча җитми иде. Шуңа күрә наркотиклар тарату эшеннән дә кулай эше иде. Биредә акча эшләргә дә, аны кулланырга да мөмкинлек бар иде. Мин интернет кибеткә эшкә кердем һәм нәтиҗә булып мин хөкем иттеләр. Бүген күп мәйрәмгә үткәргән елларым һәм бушка үткән яшь гомерем бик кызганыч. Наркотикларсыз тормыш акциясы кысаларында киң кылачлы чаралар, шул исәптән гражданнарның күпләп булу урыннарын тикшерү буенча рейдлар, халык белән очрашулар үткәрү, ышаныч телефоннары эшен оештыру планлаштырыла. Татарстан буенча Эчке эшләр министрлыгы республикабызда яшәүчеләрне наркотикларның законсыз әйләнешенә каршы көрәшкә үзләреннән өлешен кертергә һәм наркотикларсыз тормыш акциясында катнашырга өндий. Фәрдә Гантинова, Динар Нурытдинов, Муслим телевидениесе. Районыбызда матур тормыш алып баручы яшәү рәвешләре үрнәк гаиләләр күп. Шуларның берсе Мәкәйдән Гөлнира һәм Ирек Вәлиевлар гаиләсе район күләм гаилә бәйрәмендә дә катнашты. Әлеге гаилә белән якыннанрак таныштырабыз. Гөлнира һәм Ирек Вәлиевлар 6 ел очрашып йөриләр. Гөлнирага фермада эшләргә дә, балалар бакчасында хезмәт куярга да туры килә. Ә Ирек исә мәктәпне тәмамлау белән туган колхозында механизатор булып эшли башлый. Бүген гаилә Мәкәйдә төп йортта тату гомер итә. 91 яшын тутырган Зәйтүнә апа да улы килене янында тәрбиядә һәм хөрмәттә яши. Бар якны да көйләргә кирәк инде. Тормыш булгач әллә нинди вакытлар була. Сабыр булырга кирәк, тыныч булырга кирәк. Бар килгән мине дә җиңелрәк кичерергә кирәк, шатлыгын да, кайгысын да, бөтенесен дә уртак кичерергә кирәк. Төпле ныклы булырга кирәк инде. Берен әйткәнне берен аңларга кирәк. Шулай дип яшәгәндә генә бергә яшәп була инде. Тынычлык итеп. Вәлиевлар гаиләсе гомергә хезмәт белән көн күрә. Бүген дә ихаталарында күпләп терлек асрыйлар, кыш-корт үрчетәләр. Шуңа күрә дә балалар да кичкенәдән үк эшләп үсәләр, хезмәтне яраталар. Әти-әни инде безне сабыр булырга,
тәртиптігіне үйрерге енді үз кішін табырға дейділер. Әти белән әниләребезнең шушлай матур итеп яшәгәннәренә без бик сөенәбез. Алдалар шулай тигез итеп матур итеп яшәсен, алар безгә бар яклап та үрнәк. Кайчан кайтып керсәң дә тулы өстәлләр белән каршы алалар. Без күп балалар, оныклар шушлай да алга таба да шушлай матур тормыш көтсен дип кенә телисе килә. Минем өчен әби белән бабай бик якын кешеләр инде безгә. Безгә алар менә ярдәм итеп торалар. Аларга рәхмәт. Бик кенә матур гына кызыктырып биргәннәр өчен. Бергә матур итеп яшәргә язсын. Үз балалары үсеп, тормышка чыгып киткәч, Валиевлар тәрбиягә бала аларга уйлыйлар. Танышырга баргач, 3 бер туган Адилә, Айназ һәм Азатны үз гаиләләренә кунакка алып кайталар. Шул көннән бирле балалар бу гаиләдә әти-әни җылысы, гаилә бәхете тапканнар. Ничек теге әйбәт кеше булып үсәр өчен әни белән инде без бергә җәй көне дә бергәләп йөрибез, апаларны каршы алабыз. Үзебез теге якын итеп алган өчен аларга бик зур рәхмәт. Һәр гаиләнең үз традициялары, үз гырыф-гадәтләре бар. Гөлнира һәм Ирек Валиевлар гаиләсендә бүген туган хакын хаклап, хезмәтне яратып, бер-береңне кайгырту кебек сыйфатларга өстенлек биреп гомер итәләр. Әйе, гаиләләр тулы, бердәм, тату булганда, анда ярату һәм бер-береңә ихтирам булганда гына матур гаилә барлыкка килә. Шундый гаиләләребез күбрәк булсын иде. Фәридә Гайнтинова, Динар Михажев, Мөслим телевидениесе. Люция һәм Мәсхәр Тахауовлар Бикмәч авылында яши. Ул яшьтә булуларына карамастан кулларыннан килмәгән эш юк. Алтын куллы Тахауовлар белән Лилия Шәймиева таныштыра. Бикмәч авылында гомер итүче Люция һәм Мәсхәр Тахауовларның ишек алдына килеп керү белән үзеңне гел икенче дөньяда кебек хис итәсең. Ихатадагы ат арбасы һәм чанасы, бала арбалары һәм бишекләр, уфалла, кисмәк, дага, көрәк, көянтәләр әле генә эштән туктаган кебек. 87 яше белән баручы Мәсхәр абый аларның күбесен куллану өчен түгел, күңел өчен ясый. Колхозларга ни кирәк бит. Даже теге андыр табагына себерке ясап елтә торган, көрәк белән җирләрдек бит инде икмәкне. Арба, чана, ул вакытта үзебезнең фирмаларга, усыга, мәтрәйгә да алып китәләр арбаны. Даже казанчылардан килеп алып китәләр. Әзер арбаны ясадым инде, әзерләп бирдем гел. Җигә торган гына итеп. Biz bir kengəş табыш etmişdi, bir işdə эшләмәдек biz. Гел kengəş табыш etib кенә эшләдек. Аллаһа шөкер. Әби бабаларыбыз яшәгән чорны чагылдыручы тарихи экспонатлар алар. 48 ел Бикмәч авылында урманчылыкта эшләү дәверендә меңәрләгән чана, арба ясаган ул. Яшәү дәверендә җан өргән әйберләрнең төгәл генә саны да юктыр. Караватында ясадым, урындыгында ясадым, бишегендә ясадым. Аны балалар тирбәнеп йөри торган бәләкәй арбаны басуга колхозчылар басуга эшкә барганда балаларын салып барады. Анда прыжым белән ясадым, тирбәнеп тора торган ие. Авыл халкына нәрсә кирәк, мин бөтенесен дә ясадым. 28 ел почта йөрдем бит әйме. Бабай мине мотоцикле барып, көтүп турып, алып кайтыры күп чагында. Арбалар ясау өстенә Мәсхәр абый чабаталарда үрә әле. Алары да кию өчен түгел, музейлар, клублар сорап ала. Хәзер бит күпләр өйләрендә музей ясый. Хәзер bir kız gelgen avtobus bileti, eleke kolxoz avtobusu öyle belekey. Masar abi kıyantani sen yası deyip etkenler edi. Bu kıyantan var mısın? Var men etem kıyanta. Sen nişev keresin? Birev keregin duldu. Bir kıyanta için şu avtobus bile geldin mi? Kıyanta anı avtobusunu bir tavap bula, kıyantanı tavap bulmay bitti. Her vakit birge bulduk, Allah'a şükür. Картайган көнебездә 8 яшәргәсен шул гына. Кул эшләренә оста булу өстенә сыздырып гармунда да уйный геройыбыз. Икесенә Ходай биргән тигез тормыштан канәгать булып яшәүче Тахауовлар парлап җырда сузып җибәрә.
бер-берсе янәшәсендә үзләрен кирәк итеп тоеп, эшләгән сайын эшлисе генә килә тахавыфларның. Дөньяларыбыз имин, балаларыбыз исән-сау оныклар сөябез. Башка берни кирәк түгел диялар. Ходай аларга тигез озын гомер бирсен. Лилия Шәймиева, Айгөл Шыгаепова, Мөслим телевидениесе. Бүгінгі шулар мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Яңалыклар чыгардышыннан соң авылымның айлы кишләре смотр конкурсыннан үзек карый аласыз. Исән-имин булыгыз. Елның 8 сентябрі 6 шақырылыш Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутатларын сайлаулар. Татарстанда яшәүче һәр кемнең тавышы мөһим. Минем Татарстан, минем тавыш. Татмедианың 3 һәм оннан да күбрәк басмасына языл, һәм призлар уйнатуда катнаш. Квитанция копияләрен почтага җибәр, һәм телефоныңны күрсәтергә онытма. Укы һәм ут. Тетя Галь, буква А есть, значит аналог. Все, скоро отключат. Пора на цифру. Тамара Павловна, на почте покупаете приставку, а подключает волонтер. И вот вам 20 каналов бесплатно. Коля, а ты новый купил? Поздравляю. Ну там пультом само все настроится. Записал телефон? Или на сайт Егорки зайдите. Смотри цифру.рф. Так, кажется, всех подключила. Переходим на цифру всей страной. Узнайте больше на сайте смотрицифру.рф или по телефону горячей линии. Татарстанда 7-нче ел сайын уздырыла торган Ачык Республика телевизион эшләүче эшләрнең «Наше время, безнең заман» иҗат фестиваленә старт бирелде. Катнашу шартларын bzzm.ru сайтында белә аласыз. Если вы почувствовали запах газа, не игнорируйте его, не совершайте ошибку. Почувствовав запах газа, сразу откройте окно, перекройте газ и звоните в газовую службу по телефону 04 или 104 с мобильного.
uynab keldiginmi, toqmoqlarig'inmi? Ayda ko'rsatiga qo'ysam. Qizlar, endi toqmoqlardan zimlab olib, darmonlardan foydalanib qolib. Damlanar ota, nur sibib tire yakka, Күңелем белән гел синдә мин, синнән якын җир юкка. Синдә тудым, синдә үстем, синдә бит яшьлек иртәм. Әти, әни, үрәзмәтем, кояшлы матур иртәм. Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Күңелем хатирәләре, күңелем сандыгында исеме астында үтүче район смотрына кушылып, Үрәзмәт авыл җирлеге үзешчәннәренең концертын тәкъдим итәбез. Хәерле кичләр барыгызга да.